Татар көрәшчеләре янәдән мәйданнарга әйләнеп кайтты. Озак вакыт тукталып торганнан соң көрәш дөньясында да рәсми ярышлар ниһаять башланып китте дип әйтсәк тә буладыр. Россия чемпионаты, дөнья чемпионатлары үтте. Һәм бездә бүген кунакта Татарстан беренчелеге җиңүчеләре Ринас Калимуллин һәм Илназ Минмуллин. Хәерле кич егетләр. Һәм тамашачылар белән бергәләп әйдәгез әле Татарстан беренчелегенең дә иң кызыклы мизгелләрен карап үтик. Milli sport türü boyunca resmi turnirler bulmadı diyerlik. Körəş ustaları hatta sabahın toylarda da bil oluşa olmadı. Biri de Tataristan'ın en yaxşı körəşçiləri nihayet özlərini göstərdi. Biz birinci Misirxoz buladı, hazırlandık indi. Ol bulmadı, kızğanışa qarşı. Ustarak kişilərə görünədir indi. Da pandemiya, özünüz biləsiz, şuşunday. Qızıl vaqtını deyib aytdıq indi. Тоже ötkərəgə mənə hazırki vaqtda может tanışlanğandır. Ötkərələr, körəşçilər bir küttüyündü turnirlarını. Tataristan'dan çempion Россиядан соң булуы да нашар түгелдер дип уйлыйм. Быел пандемия әзерлекнең гадәти календарен тулысынча үзгәртте, ләкин ярыш соңары булса да уздырылуын көрәшчеләр дә, оештыручылар да уңай бәяли. Татарстан беренчелеген үткәрү хәзерге елның актыгында гына кирәк бер дип саныйм. Аны үткәрмичә калып булмый. Алар бит инде егетләр безнең хәзер март айында туктаган идек, март айында официаль ярышлардан. Шуннан бирле чынлап турып ярышлар булган юк бүген Татарстан беренчекләре. Менә монда инде егетләр килделәр хәзер алар. Нәрсә дип әйтим инде, егетләр алар хәзер кадерлекләре бар. Көрәшчеләрнең әзерлеге мәйданда ачыкланды. Күпләр вакытны бушка уздырмаган. Үй шартларында яисә спорт залларында шөгыльләнгәннәр. Bu avır yılda tarbışta naqlıq, uveriniz degen әйберне кертәкшегә biz yaşayız икән әле, biz көрәшәбез икән әле дигәч, халык өчен бу бердән һәм көрәшчеләр өчен бик зур әйбер дип әйтәсе килә. 300-дан артык катнашучы арасында иң көчлеләр ачыкланды. Командалар беренчелегендә иң югары баскычта Яршаллы, икенче урында Арча, 3тә Әлмәт көрәшчеләре. Көрәшчеләр дә чын мәгънәсендә озак вакыт көттеләр. Узган ел ахырында менә бу күпсанлы ярышлар башта Россия чемпионаты үтте, аннары гадәти булмаган форматта дип әйтик инде Татарстан беренчелеге узды. Һәм сез Ринас һәм Илназ әлеге ярышларда җиңү яулаган идегез. Менә узган елгы ярышлар иң көттергәне булды дип әйтә аласызмы Ринас үзенең карьераңда? Татарстан чемпионаты ярышларына кадәр мин беренче ярышта катнаштым. Бик көтелгән ярыш булмады. Аңа кадәр Билбау көрәше буенча мин Татарстан чемпионатында, Россия чемпионатында, дөнья чемпионатында катнаштым. Аннан соң Россия чемпионатында катнаштым. Татарстан чемпионаты булыр дигән өметтә көттек инде, әзерләндек. Булды. Бик рәхмәт аның өчен. Ел ахырында иң соңгы атнасында гадәттә бит инде көрәшчеләр дә башта сайлап алу турларын узалар иде. Аннары Татарстан чемпионатыннан соң Россия чемпионаты, аннары гына мәсәлән дөнья күләм узган елны ничектер буталып бетте кебек. Менә бу синең көрәшеңдә ничектер чагылдымы, әллә син моңа игътибар итмәскә тырыштыңмы? Моңа игътибар итәргә тырышмадым. Элек башта Татарстан чемпионаты узгач, ничектер кызыграк була барыбер. Син Татарстан чемпионы булып Россиягә барасың. Менә шунысы гына әзрәк үзенчәлекле булды. Һәм монда бит әле җиңүчеләр арасында да, бәлки Татарстан чемпионаты алданрак узган булса, күбесе әле Россиягә бөтенләй башка исемнәр дә эләккән булыр иде. Анысы да бар. Яңа егетләр дә җиңеп чыккан булыр иде. Яңа егетләр дигәндән Илназ Минмуллин безнең беренче тапкыр тапшыруыбызда тамашачыларны да үзең белән таныштырып китсәң иде. Кайсы районнан, кайчан шөгыльләнә башладың? Һәм гомумән көрәшкә ничегрәк кирип киттең син? Мен Балташ районы, Шепи авылыннан 9 яшьтән бирле көрәш белән шөгыльләнә башладым. Беренче тренерым Хайретдинов Ринат Фуатович. Башта 11 класска кадәр анда шөгыльләндем. Аннары Казанга укырга кергәч, Хабибуллин Илдар Минмөхәммәтович та шөгыльләнә башладым. Ике тренерым да бик әйбәт. Балташ ягы бит инде ул безнең белеп торабыз, данлыклы көрәшчеләр ягы. Менә шул Хайретдиновларны гына атасаң да, миңа калса нинди яг икәнен белеп буладыр моны. Монда чыннан да көрәш дөньясында иң танылган һәм чыннан да титуллы көрәшчеләр әлеге районда үсеп килә. Менә сиңа бу ниндер җаваплылык өстиме һәм әзерләнгәндә бу сиңа булышамы киресенчә? Әзерләнгәндә булыша, менә тренерым үрнәк булып тора, аны подводить та итәсе килмәй, гел яңа үрләр, яңа җиңүләр алып кайтасы килә аңа, аны сөендерәсе килә.
Һәм сөендердің дә Татарстан чемпионатында бірінші орын алдың, менә ничегрәк килдең әлеге ярышка, ничегрәк әзерләнең һәм төп көндәшләрең кемнәр иде синең? Бу ярышка инде 18 яшь тулгач Татарстан чемпионатында көрәшә башладым. Күп тапкыр җиңелгәнем дә булды, икенче урында алган булды. Быел менә жеребьевка авыр килде дисәм дә, барбар чемпион кала алдым. Менә кемнәр белән көрәштең син монда? Исемнәрне атап, кемнәр белән иң авыры булды? Монда бит жеребедән дә күбәй бер тора әле. Әгәр дә сиңа уңайлы көндәшләр башында эләкми икән, син инде беренче, икенче әйләнештә төшеп кала аласың. Ә менә монда ничегрәк булды һәм кем белән истә калды көрәш? Беренче әйләнештә үк Искәндәр Мортазин белән көрәштек. Башка елларның чемпионы. Иң авыр көрәш шул булгандыр дип уйлыйм. Чөнки икебез дә вес куганнан соң беренче кругы иң авыр круг була инде. Икенче кругларда барбар әзме күпме восстанавливаться итәсен. Монда икебез дә бик восстановиться итеп бетмичә көрәштек. Соңгы секундларга хәтлек көрәш барды. Чыннан да шулай. Һәм читтән караганда, Ринас, мәсәлән, синең көрәшеңдә ничектер җиңел генә җиңеп чыктың кебек тоела. Чынлыкта менә бу кырыйдан карап торганда гына шулаймы ул? Чынлыкта менә үзең ниндирәк хисләр кичердең? Чынлыкта көрәш алыннан үзеңне психологически яктан әзерләп чыгарга кирәк. Барыбер любой кешегә чыксаң да әзрәк курку хисе дә бар, кайгыру хисе дә бар. Шуларны хәзер мин бик күп көрәшкәч, аларны тиз генә җиңәргә өйрәндем. Ничек җиңәсең? Үзең тынычландыру, монда нәрсә ярдәм итә сиңа? Кемнеңдер әйткән сүзләре, менә төрле көрәшченең бит төрле ысуллар бар. Кемгәдер инде талисманнар булышадыр, кемгәдер якын кешесенең ниндер сүзе дә җитә, кемгәдер тренерның бер әйтеп куюы да җитә. Менә сиңа шундый тынычландыру буларак нәрсә тәэсир итә? Мин тыныч кына йөрим инде, карап шунда, шулай үзем тынычланам. Тренердан килеп сорыйм, ничегрәк эшләргә, нәрсә эшләргә була. Ул гел шахсында инде үзенең көн эшлисең ди. Син бит әле Ринас Зәйдә узган Ринат Фәрдиев истәлегенә булган турнирда да беренче урын яуладың. Син әлеге турнирда катнаштың һәм җиңдең. Шулай ук тамашачыларга да бу сюжетны тәкъдим итәбез. Зәйлеләр матур һәм гадел бил алыш оештыра белә. 22-24 гыйнварда Яшьлек без сараенда Фәрдиев истәлегенә узган 3нче ил күләм көрәш турниры моңа дәлил. Аңа республика һәм Россия төбәкләреннән 31 командада 300-дән артык көрәшче килде. Ил күләмендә оештырылучы ярышның географиясе киңәя, дәрәҗәсе арта дигән сүз бу. Күп мастер спортлар, кандидат мастер спортлар, разрядлы көрәшчеләр бик күп. Шуңа күрә безнең инде татар көрәше буенча республика безнең бердән-бер дип әйтмим инде, ярышлардан берсе җиңүчеләр безнең мастер спорты исемен ала. Шуңа күрә инде аның дәрәҗәсе арта, елдан-ел инде безнең аның бүләкләүләре дә начар түгел. Шуңа күрә рәхмәтле без үзебезнең инвесторыбыз Шәйш Фәрдиевка, безнең белән инде менә шулай матур итеп оргкомитет матур итеп эшләп, матур итеп көрәш алымнарын күрсәтеп, зәйлеләргә шундай ел башында бер бәйрәм ясау өчен. Көрәш татарны берләштерүче спорт төре, дүрт келәмдә барган бил алышны көрәш сөючеләр җан атып, көчле алкышлар белән күзәтте. Бу безнең бу елга чыккач 21 елның беренче турниры. Шуңа күрә инде егетләр бераз сусаганнар да инде көрәшкә. Бу инде менә булай җылы алар өчен дә, безнең өчен дә алда булачак ярышлар. Менә Муса Җәлил турнирына да әзерлек бара бит инде. Ул Минзәләдә үткәреләчәк. Менә командалар үзләренең егетләрен сынап, җыелма команда формировать итә башлыйлар инде. Келәмдә бер юлы 3 бәйге оештыру зур тәрбия чарасы ул. Яшь буын янәшәдә бил алышкан зур көрәшчеләрдән үрнәк алып, алар сафын тулыландырачак. Олимпика булганда оттырдың, төшеп калдың. Кишлеме слабый дисә жеребия вакытында шулай була. Но хәзер даже оттырсаң кишлегә или судья кысып куйды, или тегесе кысып куйса, все равно икенче кругта ул, өченче көрәшегә аның мөмкинлеге бар. 12 ел дәвамында шушы зәйинде безгә Ринат абыйга ничек якын булса, безгә дә шулай ук бик якын шушы җирлек. Без аңа зур сөенечләр белән, зур куанычлар белән сагынып, Ринат абыйны искә алу өчен, аны сагынып сөйләр өчен менә шушы бер мизгел инде ул. Туганнар белән җыелып, бу бит инде зур тәрбия чарасы. Умум команда нәтиҗәләре буенча Зәй командасы җиңүче, Чаллы командасы 2, Әлмәт һәм Теләче командасы 3нче урында.
Батырлар тапшыруы дәвам итә һәм бездә кунакта Ринас Кәлимуллин һәм Илназ Миңнуллин, сез Татарстан чемпионаты җиңеп чыккан идегез һәм әле генә без сюжет карап алдык. Зәйдә булган ярышлар турында да. Ринас, менә син инде быелгы җиңүләреңдә башлап җибәрдең дип әйтергә буладыр. Чыннан да әлеге турнир турында күп фикерләр ишетергә туры килде һәм бу әле шул ук Татарстан беренчелеге булсынмы, Муса Җәлил исемле турнирмы, шуның дәрәҗәсенә җитәрлек ярыш дип бәяләүчеләр булды. Чыннан да шулаймы бу? Чыннан да ярыш бик әйбәт узды. Минем вестагына 21 кеше иде. Чыннан да бөтен Россия төбәкләреннән дә берничә көрәшче килгән. Әле аның Россия чемпионатында 2-3 урында йөрүче малайлар килгән. Бик кызык булды. Татарстан чемпионаты белән тигез дәрәҗәдә үтте. Син менә үзең алдыңа ниндирәк максатлар куйдың? Монда титулларны җиңдең инде. Менә ничегрәк стимул табарга, алга таба да җиңүләр яуларга. Авыр түгелме? Әзерләнергә кирәк инде. Әзерләнмичә җиңеп булмый. Шуның өчен яшьләр дә үсеп килә бит әле. Менә конкуренция сизеләме? Яшьләрне искәртеп барам, менә Зәйдә дә чыннан да бик яхшы яшь малайлар бар. Үзем сокланып, күбрәк балалар көрәшен карадым. Чыннан да бик матур көрәшәләр. Анда көтеп йөрү дигән нәрсә юк. Шагалар да көрәшәләр. Та берсе 2 балга атаннары, икенчесе шул вакытта. Анда яшьләр молодцы. Конкуренция да бар бит әле, төрле үлчәү авырлыкларында. Илнас, менә синең үлчәү авырлыгың шулай ук иң катлауларның берсе булып санала һәм шулай ук көрәшчеләр шактый яхшы гына әзерләнә. Вес куу турында да әйттең. Менә шуннан да менә ничек әзерләргә бүген? Чөнки әз генә шөгыльләнмәй торсаң да инде авыррактыр көрәшергә, килешәсеңме? Килешәм. Көн саен шөгыльләнмәсән бик авыр ярышка әзерләнергә. Кайрак менә пандемия вакытында спортзаллар бикләе, өйдә әзрәк киселкенгәләдек, йөгереп, сафхада йөгергәләп кайттык. Шулда булышкандыр дип уйлыйм инде шушы ярышта җиңергә. Ләкин йөгерү бер, менә спортзалда шөгыльләнү бөтенләй башка бит. Менә чыннан да әлеге вакыт аралыгында кемнәрдер файдалы үткәрә алды, кемнәрдер исә киресенчә вакытны югалткандыр. Менә син шул ук мәйданга чыгып көрәшүне сагындыңмы? Сагындыра инде ярты ел дисән була, ярыш булмаганы, зур ярышлар, шул сагындырып бик көтелгән ярыш булды бу. Соңгы атнасында булса да декабрьнең бик ныклап әзерләндек. Тренировкалар, икешәр тренировка ясаган чакларда булды. Теге авылда булганда, Казанда булганда инде кич белән генә укудан соң шөгыльләнәем. Ансы аңлашыла, һәм келәмдә нәкъ менә әзерләнү булдымы синең, Ринас? Чөнки монда бит әле кемнәрдер шул ук тренажерлар белән шөгыльләнгән булса, яисә ничектер барыбер үзеңнең менә шул урамда йөгерүләр булсынмы, кайда шөгыльләнәләрме? Нәкъ менә келәмдә көндәшең белән бергә бер чыгып көрәшүне улар алыштыра алмый диярлек. Менә син ничегрәк әзерләндең бу вакыт аралыгында? Пандемия беткәч безгә спортзалларга керттеләр. Безнең район, Теләшә районы, көрәшчеләр районы бит инде бик тиз арада bütün мераларны күреп, спортзалларны ачтылар, керттеләр безне. Тиздән Муса Җәлил ярышларда башланып китәчәк. Сезнең планнарыгыз һәм тапшыру ахырында теләкләрегезне дә ишетәсе иде. Ринас, синнән башлыйк. Муса Җәлил турниры бик көчле уза инде. Мен 5 тапкыр уттым. Әле алга таба тагында атасы килә. Әзерлекләр башлады инде хәзер. Уже 2 атнан соң Муса Җәлил турниры. Алла бирсә җиңәрмен дип уйлыйм. Теләкләрем тизрәк бу пандемиялар бетсен, барсы да кире үз урынына кайтсын. Һәм ярышлар да гадәти режимда булсын. Тамашачылар күбрәк килсен, көрәшне карарга. Балалар тартылсын тагын күбрәк итеп. Ансы да бик мөһим. Илнас, син нәрсәләргә әзерләнәсең һәм ниндирәк планнар 2021 елга? Теге ел 20 елда Муса Җәлил ярышында 2дә калдым. Быел менә планнар үзе беренче урын яуларга. Сборлар башладык, шөгыльләнәбез, әзерләнәбез ярышка. Дусларга, көрәшчеләргә килгәндә травмаларсыз көрәшергә, әзерләнергә яхшылап ярышларга. Һәм пандемиялар илдә бетеп, ярышлар әйбәт кенә узсын. Тапшыруга килгән өчен барыгызга да бик зур рәхмәт, уңышлар теләп калабыз сезгә. Рәхмәт. Батырлар тапшыру шуның белән төгәлләнә. Февраль аенда әле безне Минзәләдә Муса Җәлил ярышлары көтеп калачак. Кызык булачак, безнең белән калыгыз. Төгәл бер айдан соң очрашырбыз.